Хөрмәтле милләттәшләр, сез беләсез, соңгы елларда Бөтендөнья татар конгрессы төбәкчеләргә эшләүләрнең темалары буенча төрле-төрле форумнар, җыелышлар, конференцияләр үткәреп торабыз. Уникенче, унөченче сентябрьдә Томски шәһәрендә, Себердә, Россия Федерациясе һәм Татарстанда яшәүче, эшләүче төбәкчеләрнең форумын үткәрергә уйладык Томск шәһәрендә, чөнки Томскида бик кызык урыннар бар, тарихи. Безнең бу чараны әзерлибез инде, безнең оештыру комитеты эшли башлады. Бөтендөнья конгрессының оештырма комитеты. Шуннан соң безнең татарларның, Татарстан төбәкчеләренең оешмасы, Томски шәһәренең һәм өлкәсенең татар үзәк үзәк милли үзәге һәм Томск милли мәдәни милли мәдәни автономиясенең җитәкчеләре белән берләшеп без Татарстанның ведомстволары, министерстволары һәм Томск өлкәсенең һәм шәһәренең ведомстволары белән берләшеп Без бу форумны үткәрергә уйладык. Форумның темасы болайрак була. Татар шәһәр бистәсе безнең милләтнең үстерүдә һәм алга киләчәген белдерүдә татар милләтенең без беренчедән монда игътибар итәчәкбез. Бу татар бистәсенең элекке тарихы, борынгы заманнардан, урта гасырда, Россия патша вакытындагы һәм советлар чорында булган бөтен бистәләрнең тарихын күтәреп чыгабыз. Һәм бүгенге көне ничек и киләчәге һәм булачагы турыда проблемаларны күтәреп, бу безнең татар шәһәрләренең һәм авылларының стратегиясе бүгенге көне һәм киләчәге проблемаларына бик килешә. Шуның өчен без аның турыда да уйларга без инде ничегрәк үткәрергә, нинди формада дип сөйләшеп карадык та, Томски шәһәрендә без 12-13 сентябрьдә җыелабыз һәммәбез дә. Безнең квота да бар һәр регионга, төбәккә. Ләкин әйтеп китәргә кирәк, без инде зур итеп пленар утырыш үткәрәбез, анда бер унга якын безнең чыгышлар булачак. Шул күбрәк темаларның күбесе татар шәһәр бистәләренә багышланган булачак. Ләкин без башка темаларны онытмыйбыз. Мәсәлән, шәһәр белән бәйләнешкә, авылның шәһәр бәйләнеше, бергә үсеше дип әйтик, ничек хәзерге авылларны шәһәр тормышына якын итү, инфраструктуралар һәм башка проблемалар буенча, мәсьәләләр буенча. Һәм әйтеп китәргә кирәк, шәһәрнең күтәргәндә анда сәүдә, сәүдә, кәрханәләр, төрле-төрле безнең татар булган элекке борынгы юнәлешләр, бу промышленность буенча да, бу ремесло буенча да һәм башка сәүдә буенча, сәүдә юллары, безнең татар авылларының, шәһәрләренең башка төбәкләр белән элемтәсе, нинди кешеләр белән бәйләнешкән, нинди милләтләр белән белешкән, без шул проблеманы күтәреп, чөнки әйтеп китәргә кирәк, безнең татарлар электән бирле шәһәр төзергә, шәһәрләре булган, урта гасырда, әйтеп киткәндә, даже борынгы чорда безнең сөннәрне, гуннарны әйткәндә, аларның Себердә һәм хәзерге Монголия, Кытай җирләрендә татар шәһәрләре булган. Аны да искә алып, борынгы төрки каганлыкны алганда да, шул ук заманда безнең татар шәһәрләре, авыллары булып торган. Алтын Урда турыда сөйләмибез, инде аның турыда әйтеп тә торырга кирәкми, чөнки Алтын Урда зур-зур шәһәрләр булган, ул төрки, ислам дәүләте булгач, безнең инде гарәп илләре белән, Кытай, Көнчыгыш, Көнбатыш илләре белән сәүдә итеп торган. Патша заманында да безнең шәһәрләрне бетерсәләр дә, ләкин татарлар югалып калмаган, бистәләрен төзегәннәр, Әйтеп китәргә кирәк, мәсәлән, шундый шәһәрләр, Троицкий шәһәре, Звериноголовка, Каргалы Оренбургтагы, безнең Астрахань өлкәсе, Саратовта, Ярославль ягында, Мәскәүдә, Казанда, Уфа шәһәрендә, Томскида, Тобольскида һәм башка-башка шәһәрләрне санап, Омскида санап киткәндә, татарларның шәһәрләре. Без әле Казахстанда да. Шуның өчен әйтеп китәргә кирәк, без күбрәк итеп бу темаларга игътибар итәбез һәм берничә секция дә булачак. Шул секцияләрдә татарның шәһәрләренең булачагы, татарның яңа бистәләре булачагы, тарихын да искә алабыз. Шуннан соң без күтәреп чыга татар авылының шәһәр белән элемтәләре һәм башка-башка темаларны күтәреп чыгачакбыз. Әйтеп китәргә кирәк, менә монда бер нәрсә. Безнең инде хәзер Квоталар болай булачак. Без инде уйлап куйдык та әйттек. Европа, Европа регионнарыннан, төбәкләреннән Татарстан, Башкортстан, Мәскәү өлкәсе, Әстерхан, Идел буе һәм башка регионнардан Европа тарафыннан без инде 60-ка якын кешене анда алып барачакбыз һәм шул кешеләр инде бу катнашачак. 100гә якын кеше безнең булачак Уралдан, Себердән һәм Ерак Көнчыгыштан. 40-ка якын кеше безнең Томск өлкәсеннән булачак. Мөмкин, Алла бирсә, дип әйтәбез, Казахстаннан һәм Урта Азиядән дә. Кичә генә миңа шалтыраталар Казахстаннан, аларның да теләге бар. Чөнки Казахстанда Павлодар шәһәрендә, Семей шәһәрендә һәм башка шәһәрләрдә татарларның шәһәрләрне төзегәндә бик өлеше булган. Менә Семей шәһәрендә, менә әле күптән түгел генә Омскида булганда мин карап чыктым, бик матур доклад булды, татар шәһәрләренә багышланган. Анда архитектура, анда сәүдә һәм башка-башка проблемалар буенча. Шуның өчен безнең 200 дән артык кеше катнашырга тиеш, Алла бирсә, без анда унөче, ундүртен, уникесе, унөченче сентябрьдә булабыз һәм анда үткәрергә. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, безнең инде катнашканда, беренчедән, галимнәр, без Татарстанда һәм башка регионда галимнәрне чакырачакбыз, белгечләрне, анда архитекторларны, икътисад фәнен белү белгечләрне, шуннан соң төбәкчеләрне, туроператорларны, Чөнки татар авыллары, татар шәһәрләре хәзер әкренләп этнотуризм объектларын күтәрә башлыйлар һәм ул проблемаларны дәүләт вәкилләре дә мөмкин булырга өлкәдән, Томскидан, дин әхилләре, җәмәгатьчеләр, безнең татар оешмаларының җитәкчеләре һәм актив эшләүчеләрен дә аны чакырырга без уйлыйбыз. Шуннан соң әйтеп китерәк, монда мин кыскача гына берничә теманы әйтеп китием әле, мөмкин булса. Беренчедән, шәһәрнең инде, әйттем, бистә проблемалары, авыл проблемалары, архитектура һәм археология, бу шәһәрләрнең территориясендә эпиграфика һәйкәлләре, аларны өйрәнү, табигать һәйкәлләре, борынгы татар шәһәрләре, ничек хәзер шәһәр яши, шуннан соң архитектура, беренчедән, дин дин архитектурасы, икенчедән, мондый җәмәгатьчеләрнең Бик безнең татар кешеләре кемнәр? Бу сәүдәгәрләр, бу язучылар, бу дин әхелләре, бу һәм башка һәм башка безнең татар кешеләре турыда аларны да темаларга без кертергә уйлыйбыз. Музейлар темасы, шуннан соң мәктәптә һәм музейларда төбәкчеләрнең эшләрен алып бару, ничек алар татар шәһәрләренең тарихын өйрәнәләр, шул ук темаларны да күтәрергә кирәк булачак. Төрле-төрле архивта булган материалларны, методика һәм методология проблемалары, мәгариф, мәдәният, дин шәһәрләрдә һәм башка-башка темаларны без күтәрергә уйлыйбыз. Без шушы көннәрдә мәгълүмат хатларын җибәрә башладык. Һәр белгән белгечләргә, галимнәргә, төбәкчеләргә без шәхси хатларны язачакбыз, белгән кешеләрне. Белмәгәннәрен без ышанып инде безнең татар оешма, татар регионнарда, төбәкләрдә булган татар оешмаларының җитәкчеләренә хат язабыз һәм мөрәҗәгать итәбез, булган регионнардан бик матур, көчле белгечләрне сайлап алып безгә тәкъдим итәргә. Алла бирсә, без инде хәзер бу тәкъдимнәрне җыя башлыйбыз. Августта, август аеның унбишләренә без бу тәкъдимнәрне җыеп, нәтиҗә ясап, һәр кешене махсус чакырулар җибәрә башлыйбыз. Шуннан соң инде без барабыз, җыенабыз әкренләп. Һәм Томскида бик матур итеп. Мин әйтергә кирәк, кемнәргә мөрәҗәгать итергә була? Беренче чарадан әйтергә кирәк. Безнең бу эшне алып барырга махсус безнең оештыручылар. Беренчедән, Данис Фанисович Шакиров, бу безнең Татарстан Бөтендөнья татар конгрессының оештырма комитетының беренче урынбасары, рәисенең. Шуннан соң миңа махсус Бурханов Альберт Әхмәтҗан, мин төбәкчеләрнең җитәкчесе. Безнең телефоннар һәм электрон адреслар сайтта конгрессның бар. Сез аны таба алачаксыз. Мин шушы көннәрдә махсус бу мәгълүмат хатларын безнең Бөтендөнья татар конгрессының сайтына элеп куячакбыз. Анда да күрергә була. Икенчедән, әйтеп китәргә кирәк, Томск шәһәрендә беренчедән сез милли мәдәни автономиянең, татарларның милли мәдәни җитәкчесе Хуснутдинов Мурат Варисовичка тәкъдим белән чыгарга була. Һәм үзегезнең булган кызык фикерләрегезне әйтергә була. Һәм безнең татар мәдәни үзәге мәдәният һәм туризм департаментында, ул Томск өлкәсендә, аның җитәкчесе Халитов Шамил Камилевичка мөрәҗәгать белән һәм тәкъдимнәр белән чыгарга була. Мин һәрберегезне дә тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Акыллы сүзләрегезне тыңлап, без үзебезнең фикерләрне берләштереп, матур итеп материаллар әзерләрбез һәм программа төзербез һәм сезне 12-нче, 13-нче сентябрьдә Томск шәһәрендә иншалла күрешербез дип уйлыйм. Рәхмәт, сезне көтеп калабыз Себергә, Томск шәһәренә, безнең татар төбәкчеләренең форумында 12-нче, 13-нче сентябрьдә.